Муса Җәлил, бүреләр. Кешеләр сугыша, кан коя, киселә меңнәр шагымрлар. Төн буе улашып якында иснәнеп йөриләр бүреләр. Күпме кан, күпме яш, ат ите. Ялтырый бүренең күзләре. Буны төн буе атышып тураган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы карт бүре исереп кешеләр канына. Йөргәндә сискәнеп туктады. Бер авыр яралы янына. Яралы ыңгыраша, саташа, кайынга терәгән баш кайын. Кызганып егетне җил белән тибрәнеп сыкрана ак кайын. Кызганып егетне йылыйлар. Миләүшә, хәмләлә чәчәге. Тәгәри үләндә чык түгел, гөлләрнең гөнаһсыз яшьләре.